жат кіші болғасы қорқалы. Яра жиберегіз алайсыз. Жоқ, тұрғызмын. Гәүһәр апа, әйтегез әле, кайчан сез ауруларны дәвалый башладыгыз? Мен ауырып кеттім. Меңа жеңілшегені болса да инсульт қағылды. Мен шул инсульттен соң менің больницаға баруға ине қалдырып кете алмадым. Мен өзім шегіне даваланып, әлде аның ізі бар менде. Мен шуннан соң менің әти кішілерін давалайдыр еді. Менің шул исім әтішті. Мен өзімнің де даваласы бар. Ondan соң келген кішіге де оқырмын. Только Құр'ан аятлары белән генә укып шифаланырга. Менә шул Құр'ан аятлары белән шифалый башладым үземне. Ondan соң балаларны, үзем оныкларымны, үзем балаларымны. Менә шуннан соң бер ул ничә еллар, 5-6 жыл бар инде моңар хәзер. Миңа сихер ясадылар. Мен ул вакытта 25 yaşımda генәем. 25 yaşımda. Ул менә ул ясаганнан мен тирилдим, әти минем үстемә укыды. Килеп без бер авылныкы әтиләр, әти үз авылыбызныкы Құр'ан чыкты, Құр'ан укыды. Менә шул Құр'ан аятлары белән мин аягыма бастым. Шуннан соң мен хәзер Аллаһ Тәгаләгә сыгынам инде. Эй Аллам, әгәр дә балаларым җанда булса, шушы авыруымнан кытыла алсам, кеше җанда эшли алсам, бер нәрсәм юк дип әйтмәсем, бары Аллаһ Тәгалә ярдәм бирсен яшуңа дип. Эй миңа ул Аллаһ Тәгалә ул ярдәмне бирде. Минем балаларым үз җанымда, балаларымны карадым, үстердем. Әле ул вакытталар кичкенәләр аягыма бастым. Мин анда күпме жатканымны да белмим. Күпме булгандыр, анда инде бөтен авыл үләр бу дип торганнар. Мин үлмәдем, исән калдым. Менә шуңар күрә бар кешеләргә рәхмәтле булу өчен мин Құр'ан аятлары белән кешеләрне давалыйм. Давалыйм дип Аллаһ Тәгаләгә тапшырам. Мин укыйм гына, бер нәрсә эшләй алмыйм. Только Құр'ан аятларын укыйм. Менә даваның шифасын Аллаһ Тәгалә бирә. Аллаһ Тәгаләдән сорарга кирәк. Менә шулай итеп, шуның белән бушы яшемә җиттем мен хәзер. Мен бу яшемә җиткәнгә аптырыйм хәзер. Әйтәм, нишләп җиттем икән? Моны хәзер бу яшемә җитүемне Аллаһ Тәгалә миңа кешеләргә булышу өчен кирәкмендер. Шуңа күрә булгандыр. Менә кичкенә вакытымда ук мине Аллаһ Тәгалә саклады. Ничек итеп саклады? 2 яшьтә 4 айлык вакытта мин урманга киткәнмен. Әниләр эштә, урманга киткәнмен дә, безнең урман якын. Шул урманда мин куңганмын, җыклаганмын. Бер тәрәзәсе юк, ишеге юк, җирдә җыкладым дип әйткәнмен мин. Шуннан соң алар мине табып кайтканнар, миңа бер нәрсә булмаган. Моны нәрсә? Аллаһ Тәгалә хикмәте, Аллаһ Тәгаләнең ярдәме менә бу. Гәүһәр апа, менә сез беренче тапкыр кемне шулай дәвалап аякка бастырдыгыз? Хәтерлисезме, беренче тапкыр укол нинди баланымы? Кемне дәваладыгыз? Беренче вакытта тәгаен минем балалардыр. Балалар килә, балаларга күстия. Балалар килә, балаларга күстия, җыклый алмыйлар. Аннан соң олы кеше җыклый алмагастан, үзе җыклый алмый, балалар җыклый алмагас. Менә шуны алып килә башладылар. Шуннан соң мин бу балаларга укып җибәрә дигән шул Құр'ан аятлары, бүтән нәрсә түгел. Құр'ан аятлары бар. Менә шуны укып әлдәге көнгә шәе килгән кешеләр күп монда. Аннан берәүнең ике баласы булды, ике игездәкләр. Әнисе белән үзе күтәреп киләдер, мин укып китәдер, укып җибәрәдер. Шуннан төзәләдер алар. Аннан бер вакытны әйтә, Гәүһәр апа, син безгә бер атнага килә алмассың икән, балалар җанында торып торыйм ди. Юк инде, мин алар бер атна килеп тора алмыйм, мин үземнең өемдә кешем юк. Шулай итеп, менә барда берсеннән берсе, миңа килегез дип әйтмим мин. Ну, барыбер бер-берсеннән күреп, бер-берсеннән ишетеп киләләр. Гәүһәр апа, сезгә бит әле табиблар, зур врачлар да килеп мөрәҗәгать итә. Иткәне бар шул. Файдасы тияме? Менә файдасы китә. Табиблар да кеше бит. Зур кешеләр дә кеше. Менә нәрсә өчен хәзер күз тиюләр күп, аннан соң бузыклык белән шөгыльләнүчеләр күп.
Менә шул бузыклык белән шөгыльләнү нәрсәгә икән? Менә шуңа бик аптырыйм. Аның бик күп гөнаһысы. Аллаһ Тәала каршында безнең барыбызның җавап бирәсебез бар. Аны җавап бирәсен уйламаган кеше эшлиме моны белмим. Мин аңа ышанып та әйтмим, күзе белән күрә торган нәрсә түгел ул. Ну тия торган. Ну авырый кеше. Авыргас нәрсә булса да булган бит инде. Шуңа күрә менә алар инде шул җиңгеллек эзләп минем җанга киләләр. Мин шул һаман да шул Коръән аятлары белән укып җибәрәм. Аларның файдасы була. Сезгә сихер салучылар да килә икән. Алар нишләп йөри сезнең янда? Алар шулар салучылардыр дип уйладым мин. Менә килеп керделәр, берсе ир кеше, берсе хатын-кыз. Шуннан соң мин монда аларга каршы чыктым да, алар бер нәрсә дә әйтмәделәр. Ну шуннан мин үзем әйттем. Мин сине күрмим дидем. Ир кеше генә әйттем. Ир кешенең җизен күрмидер идем. Ул менә нәрсә уй белән килгәннәрдер миңа, белмим. Мин менә бер кешегә бер нитне начарлык эшләгәнем юк үзем. Алар нәрсәгә начарлык эшләргә килгәнмеләрме? Бер нәрсә әйтмәделәр, чыгып киттеләр. Аларны инде мин бузыклык ясаучылардыр дип уйладым. Гәүһәр апа, менә кайбер кешеләр бит акча эшли, эш кергән өчен күп итеп акча ала. Ә менә сез алмыйсыз. Сез кешедән акча алмыйча эш керәсез. Бу дөресме? Бу Аллаһ Тәала ризалыгы өчен. Аллаһ та разый булсын. Ну бер дә бирми түгел, алар әзрәк кул җиле дип әйтеп бирәләр. Нәрсәдер, анысы да миңа күп әйләнен. Анысы да үзем тотмыйм мин. Җә мәчеткә бара, аңар биреп җибәрәм, сәдаха булсын, сал шунда дип. Җә менә үсә торган балаларга бирәм, менә шулай. Шулай мин үзем алып калмыйм. Минем хөкүмәт биргән пенсиям җитә. Мин пенсиядә хәзер. Сезгә нинди бозымнар белән килделәр? Аны менә нәрсә, нинди эш белән эшли торганнардыр. Нәрсә эшләгән, чыкылары каса кешенең. Аннан соң бөтен җә эче авырта, җә башы авырта. Башына да бөтен җире авырта, хәле бетә. Ашаудан кала. Менә шулай киләләр. Менә шул аннан соң җайланып китәләр. Шул укыгас Коръән аятлары белән бары. Ничә тапкыр кешегә эш керү җитә? Кайсы бер кешенең бер килүдә дә җайлана. Бер килүдә җайланган кешеләр бик күп. Менә кайсы бер кешеләр инде эш мәртәбә килегез дим. Күбрәккә катракка киткән кешеләр бар. Күбрәк авырта. Нәрсәдер кеше эченә шайтан керәмәсен дә, нәрсә дип әйтергә дә белмим. Нәрсәдер аннан соң бушап җайланып калалар. Эшкечелек белән азапланучы кешеләр дә сезгә килеп дәва алганнар дип ишеттем. Андыйлар да булгалады. Аларга ничәтәм, аларга су эшкереп бирәм. Менә шуны бер кеше әйтте миңа, менә шул синең укыган дугаларың бөтенесе дә барысы да шул су җитеп ала диде. Шул суны эчкәстән шифасы бар диде. Идрестә булгандыр. Сез кешене кабул иткәндә мәчегез килеп баса, дидерсезме ул? Әйе, мәче килә. Ул җат кешедән курка, шулай да керә ул. Мәче әйтәләр саклый диләр, әйме? Мәче саклый диләр. Аннан соң игә җат хайванлар, җат шайтаннар керсә, аларны белә. Ул бик тыбырчына, шуның белән мин аны тагын укып чыгарып җибәрәм аларны. Ул һәрбер кешедә булырга мөмкин. Аннан куркырга кирәк түгел. Мәче бик аңлый шуны. Кешеләр җинне үз күзләре белән күрә дип әйтәләр, дөресме? Күрергә мөмкин. Но только алар бик сирәк күренә. Дога саклый инде. Дога саклый. Шул дога саклый. Аллаһ Тәаланың ул бит сүзләре, Аллаһ Тәала сүзләре. Дога. Юлга чыкканда да нинди дугалар, юлга чыкканда нинди дугалар укырга кирәк дип сорыйлар минем тыңлаучыларым. Менә юлга чыкканда мин күбесенчә Ли илафи Курайшны укыйм. Ул Ли илафи Курайш Рәсүлебез вакытында Курайшлылар сәүдә белән җөргәннәр, шул сүрә. Ли илафи Курайш, илафи дифата шитай ва сайфали ягъду рабби газар байталлази атама мин җугы амана майхау. Ямна аятыр укыйм. Аятыл кирсә әйбәт. Гәүһәр апа, хәзер бит инде бөтенесе курка, коронавирус дип. Менә шушы афәтләрдән саклану дугалары бармы? Сез үзегезнең киңәшләрегезне бирсәгез иде. Моны Аллаһ Тәаләгә тапшырырга кирәк. Аллаһ Тәалә бер нәрсәне дә белмичә генә булдырмый. Барысын да Аллаһ Тәалә шифасын да, авыруын да Аллаһ Тәалә бирүче. Шуңа күрә дуга
Dua. Bu hazır ana şu Kur'an ayetleri bilen namazlar bilen kıtılsan kıtılasın. Şulay dep onlar Allah Teala yardım versin. Andi avrularga. Ana bular tülke Allah Teala sığınırga gerek, dualarını okurga gerek. Jatkan vaqtda da ayet kisilerini okup jatırga gerek. Felak neslerini okup jatırga gerek. Ayet kisilerinde ol tağın Allah Teala'nın kırsiyet orunda felak neslerinde Allah Teala men şeytanlardan, andi ağırlıklardan sığınam degan söz. Mine alarını eğitip okusan bir de andi ağırlıklar tiymez Allah verse. Anan işkirgen sular var mine. Cemine meşitlerde bir işkireler sonra Bariskin meşitinde sularını alıp kaytalar. Mine o sularda bir faydalı içerge. Alarını içinde cari alıp kaytap. Anda bir köp kişi işkire. Anda qarilar kişilerini. Onlarga Allah Teala yardım versin. Anda sular da var. Su alıp kaytıp şundan içerge bula. İşkirgen sular alar. Siz hazır kabul da etmişsiniz bu kayında bek. Yok, men hazır kabul etmeyim. Men olaydım. Men hazır 85 doldu indi. O ez yaşta var bizim şekilde soğuş vaxtında üsken balalarga. Mena soğuş başlagan vaxtda mena 7 yaşıya. Şoňa görä men okurga menim seletim bolsa da benim mümkinçiligim bolmady. 7 klasyny bitirdim de awulda 4 klas. Ondan soň bir tamanga çygyp, Gürşawulga çygyp okudum 3 klasyny. Şol 7 klas bilim bilen kaldym men. Ondan işe tutundum endi. 14 yaşından kolxozda işledim men. 14 yaşıma şaýokda işledim. Anlatsa nice kişim deydi şunga buluştum. Biz soğuş bitsin deyip bar tırıştığımızı koyduk. Allah'a şükür jingdik biz alarını. Gawhar apa, menim tыңлаучыларыма nasihat etip nerse aýta alar ediňiz? Tыңlaучыларга şunu aýdam. Tege mene tiginge barıgız, bu mında barıgız diп aýtyp, jalgan eşittirүүçülarga jiri görmegiz. Anın bir de faydası bolmay. Tölke mene Kur'an bilen okuwçy kişilerge alarga ışanırga bola. Bu Allah Teala sözleri. Allah Teala'nın sözleri koya barsan da öte. Ondan soň bek uzakka sozulup çakırgan kişiler var. Taň kiderge kerek. Eger de niçikine bolsa da bir iş mertebekilide jingilmese, onu jingip bolmay. O jingillerge tiýeş iş mertebekilgende. Köpüsünçe bir mertebeli tagın. Gawhar apa, mine bizni koragaç köp kişi sizning bilen uçraşyrga diler. Meňe nerse diýip jogap berýär? Men olaydım bit indi, okumam men. Hazır okumam indi. Olaydım indi hazır. Indi şakty kişilerini ayakka bastırganmyndyr. Din joluna eger de boldyra alsagyz, indi bir wagtda kelip jete, namazga basırga karagyz. Namaz bik köp nerseden kıtkara, bar awırlyktan da kıtkara. Bu bızıklıklar yasavdan da alardan da namaz kıtkara. Eger de namazga basmagan bolsam, men bu yaşıma jeterde almagan bolarym. Tırışıgız namazga basygyz. Allah Teala barıgızga da hayırlı yollar versin, hayırlı günler versin, tınıştınlar versin. Belki menim tapşyryda birgine dua okursyz kişiniň dawasy üçin. Nerse okur. Mine siz dawalana turgan, belki balalar şunu işitkeç, menim tыңлаучыларым sizning şifalı duany işitip biraz dawalana alır. Mine dawalaganda en birinci elham duası, elhamny da bek şifalı diýler, elhamny kaldyr. Men bir wagtda da ana ayetül kürsi. Ondan soň Fil suresi var. Fil suresini okuyayım. O Fil suresinde evvelge şol Resulümüz wagtyndagy Resulümüz doğan çok bolgan sure bu. Mekke'ni alır üçün kelgenler deyip, mine şol sureni okuyayım. Şunu. Mine anım birsin aýtyp görsetem. Ondan soň Zeytun. Onda kıska sureler bek köp. Şularını barısında okuyayım men. Lillahi ve lillahi barısında okuyayım. Şularının faydası bek köp. Şunu ana yeş kişi hazır atıp ala. Okuyuz şunu. İrenigiz. Mine bir Fil suresini aýtyp görsetem. Elem tara keyfe fe'ale rabbuka bi ashabil fil. Elem yec'al kaydahum fi tadlil. Ve ersala aleyhim tayran ebabil. Termihim bi hicretin sicil feşagalahum khagas makul. Ey Allah'ım, bar okugan dualarybız kabul bolsun, yeşlerimizge, köngüllerine
Шундый дин ырлыклары салсыннар, ярап дин белән яшәсеннәр, бәхетле булырлар, Аллаһтан сөйгән кылы булырлар, дөнья ахирет рәхәтен күрерләр. Амин, я раббана галәмин. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Миңа килергә тырышмагыз. Мин дә олы кешене мин хәзер аннан соң менә үзегезгә дә бөтен кешегә, бөтен дөньяга укып торам. Әйбәт булсын, тыныч булсын, дөньяларыбыз сау булсын, сугышлар булмасын. Аллаһ Таала ярдәм бирсен, кешеләр бәхетле булсын. Бәхетләре белән, балалары белән, семья, гаиләләре белән, тынычлык белән яшәсеннәр. Шуларны бар кешегә дә укып, дуа кылам. Мин алайдым инде, алайган кеше. Ярар, Гәүһәр апа, сау булыгыз. Ярый. Сау булыгыз. Sen sağ ol. Yarın, sen sağ ol.